Быйылғы көз икана хуңлай тедеріне келділі етті. Дuyğanсы hıdayınıp mani. Havmağıt? Havmağıt. Yuqqa attırama. Өй алдында бассейн işlep koygan бақсаслар бар. Hatta hıvında yılıdalar dey. Isın mı? Qayda ol? Qayda bulsun? Baltasta? Baltaslar motor yaşa biləyindi ol. Ungan бақсаслар her rayonda var. Kugarsında mesela yelet yemişler. Kısak qaq әзірлеусілер бар. Utunmak mı? Şulayrak. Şaranda 4000 tüp almağaz. 15 hektar yerde yelet өстерусілер бар. Gitti, onu nesek aşağı biteler eken? Aşağısılar tabıla ol. Әміна несі gidip qarab ülgüreler deyin. Unuhun özlerinden harabet. Kozgaldık mı? Eyde. Biz Baltas rayının tüvengi Arış avlunda. Elfiye hem Marat Sultan Şundar'ın ihatahında. Ular rayın yarışında en matlı ihata konkursunda iki sürüm dalganlar. Havmağıt. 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 Мен Қожабеке Әлфие yanına gideyim. Davay. Elle mi isterim bir kuvindi Marat? Mene biri ikov. Bire vikov. Nasıl mangal bilen işlegenimde Dibinde de kuram bit. Gerçi kaptık işlegenim teki. Torba pişirge. Her beystin üç funksiyonu vardır bitinde. Buna hanımıyorsun? Nasıl da mene şaşlık pişirip bula bir yola çuyunda oş pişirip bula. Şaşlık maşlık. Aş maş. Sögün mügün. Nasıl iyi bine iki çuyun koyup mallarga berenge, kişilerini kuşkurtlarga, nerege. Bir yolu ikavdi. Ay, Elle ödün işlenin mi? özüm. Koytup. Yapıştırdım, özüm svarşık. Svarçık. Gaz balonu kistim de, ona bundan araştırıp ettim enden iler. Açıp araştırıp etip. Бұл мейістерді hep көргез мәусіңін аштан егізме, яки файдалана қылды мı? Faydalanalım. Теге мейістің функцияны немелі? Berenge pişirip bula oş, turbu. Ұшында mı? Ay, bundan yogasın beni, bunda. Gerçi kaptilka yasap bula. Bunda ıslanған tavuk bulgan. Islanған tavuk. Әбін hınan mı? Top kayındır, bundan yogasın. Bir-iki tarığını, kumurunu, elle saf kayın otunu mı? Saf kayın otunu. Saf kayın otunu. Bu ne mi o? Bu baseyin, mini baseyin kebegin, baseyin. Büyülüğün bu, elgi de bayağı zuuu şaşlık bir şey oturgan evliken tip. Akahirden yine bunu. Mene baskıçları var, mene şimdi. Ha, açam. Tak. Düş, düşünüp gel. Әлфие hep қалай рахат yaşayып екен да ол. Мына бәусәтте бәулеп кенә утырабыз. Ананда ятып ял итә торган урын бар. Монанда кресло-хамак немәһе бар. Ананда тагыла бер ята торган, ананда гаммак. Иптәшегез Марат бигрәк ярата икән һезне. Кайда карама адым һайын утырып ял итә торган урындар эшләгән. Ял итәр өчен иң беренче эшләргә кирәк. Буларның бөтәһендә һезнең иптәшегез Марат эшләнеме? Үз куллары белән үзе эшләде. Менә сваркаларында үзе эшләнеме? Үзе. Сварщик булып эшләй бит инде. Шулай менә. Кәнишне үзе сварщик булгасын бөтенә бер ябыштырып кына эритеп кына тик йөрөй инде. Молодец. Оста куллы икәнегез. Юкка гына район конкурсында икенче урында алмаганһыз икән. Без инде Өфөләрдән һезне ишетеп килеп, менә икенче урында, өченче урында алган кешеләрне күреп киттек инде. Сынап та үз күзләребезне күреп ышанып. Һезнең теге яктала баксагыз бар бит әле. Анда немәләр үстерәһегез? Анда бәрәңге, шөгендер, кишер. Ничә төрле сәскә үстерәһегез? Күп төрле инде. Бик сораганында юк, бер 10 төрле бар микән? 10 төрлегенә булмас, 20-нән ашып китәдер әле. Әйдә мин һанайым да бер юлы арттагы баксагызны ла күрһәтерһегез. Нимәләр үстерәһегез икән, әйдә. Шындардың бақсаһы 2 номинацияға да қуайды.
иң матур бақса һәм иң уңайлы бақса. Оқшай икән, тауыш бирегез. Бүлмәләрдә һинең тавыш минең өчен олы табыш. Зур тормыштың юлдарында, зур тормыштың юлдарында айырмасы бізді язмыш. Зур тормыштың юлдарында, зур тормыштың юлдарында айырмасы бізді язмыш. Күгәрсен районының Құдайбердин ауылына бітті моң сақырды. Мұң ғана түгіл, матур бақса сақырды. Бақсалары ғына түгел, йорттары да үлгіреген саңғылықтарды. Қағыш дарияларын яңғыр, қағыш дарияларын яңғыр, мисегітеп, мен кейсеріме. Хаумығығы! Хаумығығы. Саат ағай, гармондағына ойнатып қына әшледі екен. Шулай болып кеде шоқай вақыт. Таумағыр. Әйдіп. Апа әшлі, хет бұш қына гармон ойнап түгіл тағы да? Солай енді, Оқшай. Огневая поддержка. мен ойнамаға ішлей алмай. Ал ішлемәй мен ойнай алмайым. Солай. Анашым өсінде хәдің бақсағын гүлтілеп тұра. Бүті ерді сәске, һәм мына қарағыдал виноградтар шындай шәп екен. Әйдәгет hun, қарайық виноградтарды. Үлгіргәнлі бар, үлгірмәгәнлі бар әлі. Әнінде сорт. Изабелла, основной Аленушкамы, әлі ненде сорттарын. Әйдәгет, бұл виноградты мына екі түбін бек көптен отырдық. Шуңа күрә оның түптәрі ана юанайып кеткен. Әміна тіге яғындағыларын әлі былтыр, үшінші ел ұлтырттым. Елда шулайтып, алмаштырып тұра, яңыртып тұрабыз, өксеп тұрабыз, ешертәбіз. Несе тонны оңыш алағыд? Ну, булган тиклем балалар ашаганнан калганнан компот яһайбыз. Мына бул виноградтын компоты бигрәктән. Бұл сорты баяғы хедет Изабелла инде. Изабеллалар алар. Базарда ла сорттары күп бит. Бұл хиякез виноград. Хиякез? Нейдән? Ісімі кешмеш маған. Кешпеш шамақны хиякез. Тоқта мен ашап қарамай, мен экспертиза. Биш битмәген әлі. Не дип карагыз әле? Yok. Бұл көп кішінің виноградтары қышсы қалманы тоңды. Хедек несек қышланы. Бөтенләй туңманы бездекеләр өшене ул. Мин нитмәс дип уйлаган идем. Үсеп китмәстәр булар дип. Хочкалары күренә башлагас, мәтәм аһа бөтенләй үлеп бетмәгән дип, менә үсеп киттеләр. Қаплаганығыдмы? Мен қамыш менен қамыш савап келем дә, шуны менен капланык. Мотор итеп коры қамыш менен, Шуннан каплайбыз. Язгыгын уже кояш сыга башлагаста әрселә башлай. Монда безнең нык калын кар ята. Синтетика пленка қаплаган ол тын алмай. Қамыш тын Мен ала. тәүгел аны каплап караным да, хуна мен қамышка күстә. Тын ала. Қамыш менен. Лапник юк. Аның өчен агасты кыркып китерергә кирәк бит лапник. Ул әрәм була бердән. Без камыш савып алып келәләр. Идел буенда қамышта шуны алып келем дә мен. Коры қамыш менен. Розаларды ла шайтып капланып. Қышқылық кадрларында ұсын қырқағы несек әдірлейгіз? Шул кей төшерәм дә. Язгыһын элгән вакытта артык ботактарын кыркып барам. И менә яй буена ул яшьтәре нитә? Сәбара мин аларды бөтерә барам. Устарын кыркып, без аны юк итәбез. Мына бұның иртә яздан қырқтығызмы? Иртә яздан ук түгел, менә үсә бара бит. Менә ошо ботактары сыкты ниһә, менә ошо нидәре, яшьтәре сыкса, яшь ботактарын менә шулай хандырам. Әмин дип Нишләп хандырам? Теге виноградтарга өлгөрергә булар яшьтәре мишайтты. Қояшты қаплай. Үзергә бөтә көсөн моңа бирәләр. Әйе, моңа бирәләр, виноградтар әз була. Виноград өлгөрү белән ошо виноградты бигрәк тә хагадактар ярата. Хагадактар иеләшәләр, тишеп согын хуралар. Пластмассовый нейде бутылканы асып куям да төбенә ошо хатлык кенә пиво халып, алар шунда керәләр, пивоны эсеп исерәләр, үләләр. Юнидер. Шул кәрәк оларға. Шул кәрәк. Каралы, ул хара кешеләрдә генә түгел, хатта бөҗәкләрдә лә исертә һәм Исертә әйе үтерә аны. Як, ишендә түгел. Ул балаларда курыкмай, хагадактарда юк. Әйдәгез сәскәләрне лә күрһәтәйм ату. Әйдә сәскәне карыйк. Әйдә, мана онда.
Мында менә ремонтантны еләктебез бит инде. Бұл еләктерді мен тәуге елы эшләй башлаганда бер Мәрьям инәйдің бакчаһында күрдем. Нимәгәлер йомышка барганным. Октябрь айына исем китте. Ул алар уже бер кат туңган, үзенең тәме белән, но кызаргандары кызарган, вактар вак. Шунан күреп кызыктым да мин аларды үстерә башладым. Менә авыз итегез әле, карагыз әле, авыз итеп карагыз. Тәме шул хәтле. Ана ягла хәдикмәлле, ана типли сала. Безеке, ну, кулдан яһалган гына парник инде, монда. Менә ошо бархатсынан помидорга корт килмәй, колорадский жук килмәй. Шуңа утыртылган. Монда язгыһын шунда сыгарам да, өйдә үрсеткән рассадаларды үстерәбез инде. Август, сентябрь баксасыларның иң кызган эш мәле. Өлгөргән яшелсә җимешләрдән төрле әзерләмәләр әзерләү, кышкылыкка запас яю вакыты. Бүген безгә Фәһимә Сыңгыдова янсәрләре белән как кыйып күрһәтә. Фәһимә ханым, эштә нимәдән башлайбыз? Еләкте тазартып, мисарпканан үткәрәбез дә, такталар әзерләйбез, быялам, тактамы, тигез әйбер әзерләйбез. Ул такталарны без иң алда майлап алабыз. Мутлак ниндәй май булырга тиеш? Минең яраткан майым хар май инде. Кунбагыш май ярмай. Кунбагыш майының тәмеһенә нишәптер, аны бик мөрхәтенмәйм. Шунсама ярдәмчыларыгыз булгас, әлбәттә эшегез ара-пара инде. Тиз генә бетерәһегез, ярдәмчыларыгыз һеҙнең бик шәп бит. Үзләре йыйыша, үзләре мисарпканан берһе өйрелтә. Буга шәкәр кушаһыгызмы? Кушам, әзрәк, ну, күп түгел, әз генә кушам. Еләкте менә улай итеп халып сыгабыз. Калын яһәгез мәллә, нәдик кенә итеп яһәгез? Еләкте мин, мәсәлән, 7-8 мм-да халам да, ул кипкәс совсем юқары битендә где-то 5 мм-да гына кала. Карагаттан ише калынрак халырга кирәк, ул өдүлелә бите. Баландан, алманан уны юка гына итеп эшләргә була. Юка килеп сыга ул анһа уның. Ассортида эшләйгезме, әллә һәрбер җимештән айрым-айрым эшләйгез? Ну, нишәптер мин ассорти итеп бик эшләмәйм, һәрбер җимеште айрым эшләйм. Өйрәнгән миндә айрым Алманы эшләп. бешергәндән һуң иләк аша үткәргән. Иләк аша үткәргә кирәк, аны тоже Тышы нитеп. каты бит. Баландыла шулай. Шуннан менә хәзер яйдек ди. Менә хәзер кайда киптерәһегез? Ничек киптерәһегез? Минең специально киптергесем юк. Кояшлы көндәр була бит инде. Алып кайтып мин аны куям, бер көндә харка, икенче көне уже яртылай кибә, өченче көнне ул алырлык, әйләндереп алырлык була. Өстенә себен һәм төрле бөҗәктәр кунмаймы? Сетка белән каплайм өстен. Марлы менән. Юк. Мана москитный сетка белән үземдән специально әзерләгән яшигем бар, шуның исенә халам да каплап куям. Әйдәгез, хәзер киптергә куйгандыла. Карайык әле. Мана 2 көн үтте, хәзер кипкәндер инде, карайык әле. Ничек итеп кипте икән? Мана кипһә, мана шулай кубып сыга. Кубып сыкка, безнең ашайтып әйләндереп халабыз да, икенче ягында киптереп алабыз. Как кипте бит инде хәзер. Хәзер ашайтып урайбыз. Бүлгеләргә лә була. Шу көйгенә тоташ халырга ла була. Берсенә катмай, икенчесенә тада хакланай. Аттау, шайта. Кактарды менә күп кенә яһаганһыгыз бит. Уларда кайда хаклайһыгыз? Хуткыста хаклайбыз, чөнки уңа күбәләктәр иелешә. Күстән әскәлә бик шәп бит инде кышкыһын. Йендер ярата инде, кайтты ниһә. Аны кайбер баласага ковер хашу. Баларым 4, йендәрем 7, һәрберһенә лә өлеш сыгарам инде. Бул дөньяла сәскәләр үстереп, еләк емеш йыйып, ошмакта яшәгән һымак яшәргә тырышам мин. Бул дөньяны үдегездең дөньягызды, үдегездең яшәгән йөрегезде, баксагызды ошмак итеп яшәп ятаһыгыз. Яшәргә тырышам. Ошмак баксаһы һездә лә буһа, без һезгә лә барыбыз. Biz Башкортстандың түрлі орындарында болдық. Нинде генә ердә еләкте күрсәтмәдек. Әле бит Шаран районында Алик Мишоди улының еләк хужалыгында. Һез әйтегез зинһар, еләкте утыртырсын нинде сорттар уңайлы безнең шарттарда. Һез нинде сорттарды якын күрәһегез?
Biz 70'lep sortunu испыта еттік. 70'леп? 70 сорт, голландский, итальянский сортларда болды. Япон сортларында алдық біз Чамор Турси деген сорт. Ең зор елегінде о. Дұрысына еткеш, үзі бізде Россияда үскен сортларға етмей. Тегі сортлар то зима стойкасы бәлекей, то чирлейлер алар, ораларын үстерге. Қайсы бірсіне голландский сортлар нематоды біле паражат сете. Елекні сіз бір қайшанда алмайсыз. Ана ол ерде де қалау нематоды. Шунга үзі бізден сортларында фестивальный, вымпел, зенгі зинганы. Бұл үліктен үскен сортлар бізден 41-50 ел уже бұл сортларға. Алар бүтін солқынында проходилма 78-79 елларда интігі 40-50 градус солқын шақларда бұлар выдержали. Шул еліні даже мына әлікі садавод әйтейдір, шул еліні даже алар елек бергендер. Anlaşıldı. Bir de galanla gerekmey, turistke de gerekmey, ödevdeki heybetler geldi. Теге урысчар әйтәләр бит. Чем соловья в небе, лучше воробья в руках дейләр. Без элекеле сортларны отказ итмәдек, но яна сортларын Троицкий, Машенька, шундан Вимазантыны, пока тутабыз голландский бір сортында аларын более-менее тевез кышны пережимайтәләр. Шундан битшәп боровицкий сорт күрсәтте үзенә. Кармен деген сорт яхшы итеп, Витес вроде бы хвалебный сорт, үзе безнең сорт, бит китмәде бездә. Мына без әле бит сентябрьдән башында торабыз бит. Һез әле үсентә әзерләгез. Бу вакытта утырты хуң түгелме? Оптимальный срок, конечно, август айы. Елекләргә. Быел бит бер айга хуңрак. Бір айға соңга килгәч, теге аптыра 35 градуста үзе беләсез. 1-2 сәгатьтә уже пешәнгә әйләнә. Шунга и томырда ебәрмәделәр, суда сиптерелмә. Без, конечно, утыртык елекләрне. Мына последний сортлар без утыртабыз. А була инде крайний срок дибез 20 сентябрьдән. Демәк, әле менә һез менә ошо әзерләгән үсентеләр ерегеп китүе мөмкин. Уңышты күп малагыз гомумән. Елек йыган чагында 100-200 кеше була көненә. Тегендә плантациялар. Плантациядә әйе. Уйлап карагыз, алар 3-4-5 тонна көненә елек китә безнең. Һез монда күп нисәкте майдан. 15 гектар елек безнең тегендә, 6 гектар алмагач, 4 гектар малина. Безнең ябай баксасылар өчен һеҙҙең ниндәй кәңәштәрегеҙ булыр? Електерҙе нисек кышкылыкка һаҡларға, нисек уны ашларға, тагыла ниндәй саралар кәрәк менә шундай матур уңыш бирһен өсөн? Күп кеше елекне утырткач, теге изоспанга утырта, агроспан, изоспан, агротекс, нетыканный материалга. Но аның файдасы бір ягында бар, но зыянсы тоже күп. Елек чиста була, ана сүзде юк. Шүптә чыкмайынды изоспан астындан. Шундан 1-2 еллар арасында шул изоспан астында күп итеп долгоносиклар, трипслар, клешлар, благоприятный условияларга шундан да күп итеп размножаться ителә. Химикат ала алмаган изоспан астында. Самый лучший вариант теге экологичный солом, шундан хвоя, вак опилка түгел уже теге крупный теге опилкасы. Стружка щепа. Солом шергәш дегенде уже файдасы була. Органикка яна. Органикага әйләнә. И органика тагын ерне физические свойства, химические свойстволарны, питание дополнительные, будущий теге севооборотта икенче культурага електән соң. Тагын анда кәңәшләрегез бар. Яңгырлыгач күп сортлар шире башладылар. Серый гниль, фитофтора. Быелгы ел, конечно, экологичный фитоспоринный интергей. 5 көн сайын сибип барып, чтобы ол бактерияна биологически чистый препарат фитоспоринный нитсе, елек уже бит шермейдер. А коры елны, конечно, су сибирге керек. Һеҙ тагыла башка бер төрле ашлама индермәйһегеҙме? Елек утыртканчы без Ердә әзерләй. Ерне конкретно әзерләйбез. Утыртабыз специальный сидератлар, карабудай, донник, безнең горчица. Рапста нитеп карадык, потому что семена табарга җиңелрәк рапсны үстереп, чешкә атканчы и измельчать итеп, йөрәк кертеп, шунда уже утыртабыз елекне. Донник, клеверны, двухлеткалар. А горчица, карабудай, рапс шул елнык. Апрельдә утыртабыз, конце июня запахаем, бер ай еще йөрерне әзерләйбез, августта уже утырта башлайбыз. Һәм бу үсентеләр киләһе уңыш бирә. Олег Михайлович, һездән елек кенә түгел, алмагыстар да алып була икән. Моны безнең тәбиғәт шартлары өчен ниндәй алмагыстар кулай? Һәм уларны касан утыртырга мөмкин? Biz 9 регионга керәбез, biz Башкирия. Именно 9 регионда үскән агачларны утыртырлык.
Мына Куштаренский осенний, Башкирский изумруд, Башкирский зимний, Берфлер, Бузовьяс, Ханик Крист деген сорт. Бұл алмағаштар простой ғана түгел, бұл алмағаштар привиты на клоновый подвойға. Основанияларынан клоновый подвой. Оны ничек була инде битин сеткендерек. Полукарлик була 3 метрга гына үсө. Демек, һездән килеп ана шул алмагастарды алып була инде. Сыскандардан һәм башка кимеүчеләрдән ничек хакларга? Сысканлардан бірінші приманка беребіз инде. Каждый алмағаш астына нетебіз, бірінші бұл. Екінші қор яуғаш топап шығасында қырыларыны полностью қорыны топап, астын чтобы кірмесін. Келе алмахан. Но зор бақшаларда, конечно, самый эффективный электрный безводный аммиак басуларына кіртелері. Мына шуны біздің тоже биыл планируйтебіз. Қорысыны себеп шығырға. Каждый алмағаш астына бір стакан безводный аммиак бұланды. Удобрениеде и бір яқтан ол астында уже бір тышқанда келмейшік. Емешке зиян болмаймы? Емешке зиян болмай, потому что бұл азотный удобрение. Біз тем более қорға кірткеш, тегінде уже жондырмай ол. Қорға кірткеш. Весенний теге паводок біле, су біле, ол қатты көп кіртмейсің ады. Мына шашқы қожалықтарда алмастар көп деп еді. Оларға қайдан аларға була? Аптекадан? Ну, аптекадан була, но қибатырақ келіп түші ғанақсы аптекадан алғаны. Потому что копейки тұрайынды безводный аммиак біздің. Біздің сеткені неме була ол? Нашатырный спирт бұланды біздің. Нашатырный спирт! Аммиак та аммиак, нашатырный спирт. Нашатырный спирт біздің как раз. Аңлашылды. Ну, куянларға қаршында біз очень эффективный метод бар. Салы, чушқа саласы біле, столарыны мына нетіп шықтық. Куян келіп отыра, бір ненеде ашамай. Травоядный менде куян. Мына специально біздің опыт ішләдігінде. Специально қалдырдық подвойларыны. Подвойлар бар бізге керекмей. Подвойларыны под корень полностью ашап бітірді куян. Сусқа майы ғылағанды ашамады енді? Чушқа майы біле неткені, салы біле неткені ашамады, қалдырды. Бұл 4000 алмағасты майды пылап сығысын, есе сусқа байы кете екен. Еткіріп бұла қаттым. Ол біз қар яуғашқынан бұяп шығабыз. Бір 4-5 килограмм етемді. Ол қатылы, потому что полностью нетме әзірекіна, чтобы есі болса, әзірекілі кесе майсы уже куян бит келмей. Атым елдіғам тұтыш бір сусқа ферме кете екен туылаған. Май сүннәге тышынан көрінә дегендей, бұл үлгілі құжалық ялтылап тұра. Демек, олардың бақсахыла шулай матурдыр деп ойлайбыз. Айда. Ана бит. Хаммағығып, әйбе. Күйіргәді районының Яғым Раптал ауылында үлгілі құжалықта яшәүсі Гүлфия һәм Рафис Насиқовтар ошында яшайтып үйрәтеп бергәннәр. Дөрет килдегем. Хаммағығып. Каппағына келіп кіргәш тә тротуар қалалағы һымақ тирәгенә күп йыллык һугандар сәселгән. Бында үрмәгүлдәр, бында үрмәгүлдәр. Өйгүдің алдында нәнисә төрле сәскәләр, бында аркалар. Буларның бөтәһе кемдең идеяһы ул? Һездекеме әллә иргелдекеме? Бигрәгендә иремдеке, ул ярата бул матурлыкларда. Шулай. Ул ярата, ул эшләне инде. Ирегез һеҙҙең һөнәре буйынса кем һуң ул? Моңарс колхозда Сибирдә тракторист. Без аны өйдә көлеп дизайнер дип әйтәбез. Тракторист с дизайнерским уклоном. Шулай дип та килеп сыга инде. Без шулай дип әйтәбез көлеп. Ракари түгел, альпинари түгел. Борынгыса ташлар менән матур итеп биргән булды микәү? Бадысты дип әйтәбез инде. Моның астында менә бад. Шу бадысты буштырмаган дип сәскәләр үттерәбез. Ба? Монда бад. Анда әле инде банкалар бик күп түгелдер. Три в одном. Üstünde альпинарий, onun астында бад, onun астарак скважина. Шулай булды. Сах булды. Әңгәмә орны. Русса беседка диләр, безнеңсә әңгәмә орны. Рафис кордаш менән ошында айлы кистердә әңгәмә корагызмы? Корордарда быел яшәүләргә 25 ел булган бит. 25 ел. Сирек буват бергә яшәйдәр. Кунаклар килгәндә бергә утырабыз. 4 мешендә 4 лампочка янып тора. Әле аслап та яналар малар. Хистерим монда бик романтик хистер туала инде ул.
Бұл теге біз Октябрьскийда көрген филармония бөлімі. Филармония түгел, пиларгония. Фәнни тілде шулай дип атала, ә халык телендә яран гүл. Гүлфия һәм Рәфис Нафиковтардың баксаларын уңайлы бакса типте, иң матур бакса типте әйтергә була. Әгәр дә һезгә уларның баксаһы охшаһа, тавыш бирегез. Иң матур бакса, Ең оңайлы бақса, иң оригинал уңыш. конкурсқа фотолар келуін давам ете. Дәгъвәселәр менән сентябрь алагына тиклем таныштырасак. Ә тауыш беру 1 октябрьдан 20-нә тиктем оештырыласак. Әйткәндәй, тавыш бирү элеккечә БСТ сайтында барасак. Ә еңүчеләрне җилле бүләктәр көтә. Ятып калгансы атып кал. Бақсабыз бай, үдебез һау булайык.